yemliligi Ağidil buйдарынан. Arslan Batır kinyeler tuğan. Danlı Мәләвез еленә, уңған Мәләвез халкына. Олатайым, атайым, өләсәйем, әсәйем, мин шат яшәрем. Әмилә, Ясминә, Эргәлә, Бер татыл гаилә. Хөрмәтле кунактар, Хирби Хисамиддиновтарның бай иҗат дөньяһына сәяхәткә чакырабыз. Рәхим итегез. Татыу гаилә ил күрке ди безнең халык. Мәләвездә лә мактауга лаек күп балалы яшь гаиләләр җитәрлек. Шуларның береһе Айнур һәм Гөлшат Хисамиддиновтар. Милли традицияларга таянып, уларны яшьтәргә, балаларга тапшырып, бик әүдем тормыш алып барган яшьтәр матур 3 кыз үстерә. Ең һызганып эшләргә лә, яраткан шөгыльләре менән булышырга ла вакыт таба улар. Айнур Мәләвез калаһының Киния Арсланов исемендәге башкорт гимназиясында эшләй. Милли көрәш буенча тренер. Гимназияла узгарылган легендар якташыбыз Киния Арсланов исемендәге милли көрәш турниры проекты авторы. Башкортстан тарихи данлы шәхестәр аша исемле 2-нче республика гыйльми эзләнүләр конкурсы еңүчеһе, үзе лә милли көрәш батыры. Уның егетләре арасында Рәсәй чемпиондары ла җитәрлек бүген. Уның тагы ла бик матур бер мавыгы милли бидәүстәргә тагу өчен тәңкәләр әзерләү. Өләсәй кеше Гөлсем Исмәгъзәм кызы башкорт катын-кызларының бидәнү әйберләре эшләү буенча селтәр студияһы ачкас, иң элек кызлары Сөмбөл, килендәре Гөлшатты өйрәтә. Күпләп тәңкәләр кирәк булгас, Олатай менән Атайды ла был эшкә ялеп итәләр. Бүген улар Мәләвездә тәңкә һугу осталары, корамалдарды ла үзләре уйлап тапкан. Уларның кул эшләренең күргәзмәләрен район, республика, Рәсәй күләмендә лә күрергә мөмкин. Уңган хужабикә Гөлшаттың эшләмәгән эше юктыр. Тегә, сигә, бәйләй, тәмле итеп милли ризыктар бешерә. Иң мактауга лайыгы борынгы кәсептәрне тергеҙеү өстендә үзе генә түгел, 9 яшьлек кызы Айымды ла өйрәткән. Әсәле кызлы бала сугалар улар. Бына шундай татыу да, талантлы ла безнең Мәләвездә яшь гаиләләр. Ул кунак биште койма, билбар мәксәксәк менән сәстек, әсәгә рәхмәт әйттек. Безнең табынга рәхим итегез кунактар.